Үтелге җибәрүдән коткардык һәм яңадан торгызырга булдык. Зиядә волонтерлар 69-нчы елгы Дебаркадерны реставрацияләүгә алынган. Бу игелекле эш Татарстанның шәһәр саклау хәрәкәте кысаларында Том Сойер Фест фестивалендә башланды. Толырак хәбәрчеләребез язмасында. Җыр юлдаш булганда эш җиңелрәк тә, мавыктыргыч та бара. Биредә үткән гасырның 60-нчы еллары Дебаркадер реставрацияләнә. Ул элек Локомотив пляжында торган һәм елга техникумының тренировка базасы булып хезмәт иткән. Әмма хәзер ул Зөя ярында уникаль экспонат. Впечатления самые хорошие. Хис кичерешләр шиктән ашкан. Ял көн булуга карамастан, кешеләр музей тыюлыкка ярдәм итәр өчен килгән. Том Сойер Фест бөтен Россия волонтерлык хәрәкәте. Ул матурлык өләшә, кыйммәтле һәм борынгы корылмаларны реставрацияли. Фестиваль инде 7-нче тапкыр уза. Бу вакыт эчендә активистлар Казандагы 16 йортның тышкы кыяфәтен яңарткан. Бу туганлык 7 ел дәвам итә инде. Без кешеләрне шул рәвешле искиткеч проектларга җәлеп итәбез. Казанда тарихи йортларны төзекләндерәбез. 2 катлы агач Дебаркадер музей тыюлык коллекциясендә яңа экспонат. Анда иркен бүлмәләр дә, хәтта мунча да бар. Әмма аның тышкы һәм эчке күренеше реставрациягә мохтаҗ. Планда фасадны буяу, бүлмәләрне төзекләндерү, беренче катта суднолар моделе түгәрәге һәм ишу клубы, ә икенче катта музей була. Мы прошли школу волонтера. Без волонтерлык мәктәбен уздык, өстәвенә яраткан утрауда. Һәркем масштаблы проектның бер өлеше була ала. Моның өчен Том Сойер Фест социаль челтәрләренә язарга кирәк. Алия Галиуллина, Ангелина Морозова, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары.